күзне күрдем дип әйтәди. 10 елгасын бергә кичергәннәр. Әтиегезнең бармаклары шешкән булган. Хәсәнә апа сөйли дә сөйли. Без аны бүлдермичә тыңлыйбыз. Шул вакыт минем баштан ялтыравыклы уй йөгереп узды. Әтинең бармаклары шешсә, мылтык тота алмый инде ул. Бәлки өйгә дә кайтарырлар. Безнең әти кайтам дигәнме? Шикәр алып кайтамы? Кайтыр, балам, кайтыр. Әтиегез кайтыр. Әниләге исән булса, Микулай янына барып, үзе барып кайтыр иде дә бит. Әби, Фатих белән икәү барыйк. Берсе көнгә йокыныш. Әби дип, апа белән икәү барык. Барсыннар, мин яңа абыстай, барсыннар. Ерак-ара түгел ич. 3 чакрым җирне генә узарлык инде алар. Белмим шул инде. Узабыз, әби, узабыз. Ярар, балалар, барырсыз. Әйдәгез хәзер йокларга ятыйк.